Исәмесез яңа ғасыр каналы эфирін адымнар дәвам итә. Безнең иҗат төркеме атнаның иң мөһим вакыйгаларын аларга белгечләре һәм үзебезнең карашны тәкъдим итәргә әзер. Студияда Айзат Шаймарданов. Чыгарылышның төп темалары. Владимир Путин сайлауда катнашачак. Я буду выдвигать свою кандидатуру. Бу хакта дөнья басмаларын язды. Хәзерге Путин 2000 елгы Путиннан нәрсәсе белән аерыла? Яш кеше, анда Ельцин белән чагыштырсаң, бик актив кеше иде. Тизрәк, бигрәк, көчлерәк спорт кагыйдәләренә хыянат итеп, шикилләр Россия спортчыларын олимпиададан читләштерде. Россия кебек илнең кертелмәү гомман әлеге бәҗараларның берсенең юкка чыгуына тиң булыр иде. Тик безнекләрне моның беләгенә куркытып буламы? Багушыга барма, башыңа бәле алма. Миллиардлап акча эшләүче сихришләргә карата зур кампания башланды. Кто-то в чудо верит больше, кто-то верит в чудо меньше. Нигә халык алданачагын белеп алдана. Беркем дә тәгъдирне үзгәртә алмый. Үзгәреш җиле, җуелган миллилек, сәхнә культурасы һәм сөйләм матурлыгын сагынып. Татарныкы икәнен югалмаска тиеш. Стандартларны сакларга омтылумы, яңаны аңламаумы? Берсеннән дә тәнкыйть сүзе ишетмәдем. Ирләр җырын хатын-кызлар башкардылар. Владимир Путинның 18-нче ел сайлауларында җиңәчәгенә шике юк. Вашингтон Пост шулай дип яза. Путин сайлауда җиңел генә җиңәчәк, чөнки ул популяр һәм аңа җитди көндәш юк. Бу цитата исә Нью-Йорк Таймс битләреннән. Һәм Швейцариянең Neue Zürcher Zeitung басмасы да әлегә Россияны Путинсыз күз алдына китереп булмый ди. Программаны чит илләрнең популяр газеталарында чыккан басмаларның исемнәреннән юкка гына башламадык. Бүген атнаның төп вакыйгасы Владимир Путин кабат президент кәнәфи өчен көрәшәчәген белдерде. Бу хакта ул газ заводында эшчеләр белән очрашканда әйтте. Президент быел да үз юлына тугры калды һәм мөһим карарын күпчелек алдында игълан итте. Әгәр дә яңадан сайланса, бу инде аның 4-нче срогы булачак һәм гомумән алганда хакимияттәге вакытта 24 елга җыелачак. Дөрес, 2000-нче елда беренче тапкыр сайланган Путин бу елы бөтенләй башка шартларда сайлауга чыга. Теге вакытта ул икътисадый яктан таралып баручы илне коткарса, бу елысы исә тышкы һөҗүмнәр басымы астында идарә итә. Путинга нинди өмет баглыйлар? Киләсе материалда. Я буду выдвигать свою кандидатуру на должность президента Российской Федерации. Ни өчен яшьләр янында түгел, эшчеләр алдында белдерде. Күпчелек өчен бу сер булып калды, әмма шунысы ачык. Аның 4-нче срокка бару хукукы бар иде. Ул шуннан файдаланды. Россия! Россия! Путин президентлыкка барачагы шиге уятмаса да, аның нинди формада булачагын төрлечә фаразладылар. Имеш-мимешләр дә күп йөрде. Шулай да Путин президентлыкка баруын үзенә хас булганча, һәрвакыт халык алдында җиткерде. 2000-нче елда Петербург университеты студентлары белән очрашуда әйткән иде, 2004-нче ел сайлауында туры линия вакытында, ә 2012-нче елда халык фронты җыенында белдерде. 18 ел хакимиятта утырган кеше өчен кәнәфин саклап калу гади эш түгел. Бүгенге сәяси вазгыять та башка. Ул президентлыкка килгән генә 2000-нче еллар бөтенләй башка иде. То, что Россия пошла по пути демократии и реформ, не свернула с этого пути, смогла заявить себя как сильное независимое государство, в этом его огромная заслуга. Путин хакимияткә кисәк килеп керә. Моңа кадәр көч структураларында эшләгән Владимир Владимирович 1999 елда хөкүмәт рәисе итеп билгеләнеп 5 ай эшли. Аның хәле мөшкелләнә барган Борис Ельцин үз постын аңа калдыра. 2000 елда сайлауда Владимир Путин 52% тавыш белән җиңеп чыга. Шуннан бирле Россиядә Путин чыры бара. Уважаемые коллеги, Владимир Путинның эшен белгечләр дә гади халыкта уңай бәяле язак елларга сузылган чечен сугышын туктады, ә икътисады яктан таралып баручы 98-нче елда дефолт кичергән ил харабалардан башын күтәрә. Безнең хәзер халык шителгә баргач бер нәрсәгә дә аптырамый. Чөнки бөтен шителдә күргән әйберләр инде үзебезнең илебездә бар. Икътисад белгече Ленар Якопов 2000-нче еллар башын әле яхшы хәтерләй. Нәкъ шул вакытта ул Малайзиядә белем алып, кире ватанына кайтып эшли башлый. Совет заманында бик көчле булган юнәлешләр алар инде бетеп киләләр иде. Аларны менә хәзер ахыргы 15 ел эчендә бик зур эш башкарылды күтәрү буенча. Күп кенә заводларны менә нефтьнең бәясе ул аны дөрес иттереп кулланырга кирәк һәм Россия аны булдырганча кулланды дип әйтергә була. Ельциннан соң халык Путинны яңа йөзлеп кенә түгел, бөек дип тә кабул итте. Я диңгез астыннан ул 6-нчы гасыр амфораларын тартып чыгара, я торнаны үз артыннан иертә, я Амур тигрын иреккә җибәрә. Утта янмый, суда батмый. Әлбәттә, 2000-нче елда килгәндә ул яшь иде, ниндидер ышанычлар, балгыйлар янарга.
ниндидер үміт, яңа кіші, яш кіші, ну, анда Ельцин білян шағыштырсаң, бек актив кіші еді, шулай бетін. Сияси езі йоғы еді. Анын тұшқы иқтисады сиясызды да, ішкі сиясаты да йоғы еді. Иқтисады яқтан Россия шыннан тұрып тұрқала башылады. Чынки біз енді ниндидер демократик қиметшіліклер білян мауығып кетіп, әбіна шыңа көрі енді Путиннің хакиметке келу, әлбәт тәбірінші шыратта, мұна Россияның тышқы қам ішке сәйесәттін мүстәқил дәулет боларақ формашы болды. Владимир Путин шырында илді вертикаль сәйесәт башлана түбәклер жыл есептен Татарстанда башқаша яши башлайын республика қануынларын федераль законларына тәңгәләштірәләр соламнарда көбірәк Мәскеуге кете башлай. Татарстандағы иң зор проектларда хазіргі президент исімі білән бәйлі. Қайберлерінің ұйыштыру комитетін ұл өзі жетәкле. Қазанның мен елі универсиады көбік зор шаралар, инфраструктураларының яңадан құрылу. Ғымымен президент юлының башында ол татарларға да өзге қарашы білән тарихы кірді. Сабан тұйға келіп, түбәтейден еріп, қатықтан тәңкі әзләуі, әм Қазанның мен елігінде татарша сөйләуі. Қазанның мен елік язмышында Россияның әхемиетлі тарихи этаплары чыгылыш тапкан. Тағын 6 елға сөйленса, Путин Россия білән ширек ғасыр идәрә итәчәк деген сөз. Бұл тұтырықлықны ұзын саяси ғұмырны біз сұраштырған қазанлар нәрсе білен бәйлі. Он подтянул вооруженные силы, мне за них теперь не стыдно. Путина біз бік яратабыз, анын үшін барабыз голосовать істерге. Лучше кандидатуры нет. Надежный біздің кіші ол, бік айбат кіші. Путин вечно пожизненно пускай Путин біздің президент болсын. Бүгінгі күнде президент вазифасына 20-ден артық кіші дауа қыла, әмі бірсінің дәлігі саяси программасы жоқ. Ішкі кризис кешіреміз, саясатта болсын, иқтисад, социаль өлкеде яңа стратегик саяси қараш керек, екіншіден ненедір яңа кішілер керек. Президент исә тышқы сәясәткә иғтибар бирәчәк, әмма шунысы ачык. Путин өчен бу дүртенче генә түгел, ә соңгы срокта. Россия тарихында хакимиятне башка кеше кулына калдыру һәрвакыт катлаулы булды. Әгәр дә алай-болай була калса, Россиядә фетнә смутное время башлана. Аның зыянын гап-гади кешеләр тоячак. Шуңа да Путин алдында төп бурыч законлы юл белән хакимиятне башка кешегә калдыру һәм дәүләтне яңадан төзү, трансформацияләү. Россия үзенең конституциясында ничек язылган, федератив, демократик дәүләт, нашу принципларга ул туры булып калырга тиеш. Бу атнада Владимир Путинның үз кандидатурасы чыгарачагы билгеле булгач, Рөстәм Миңнеханов та барлык үпкәләүләрне онытырга кушып, сайлауны лайыклы уздырырга кирәк дип белдерде. Әлегә Владимир Путинның сәясәтен татарстанлыларның 80% яклый ди ул. Забыть про все обиды и показать единение нашей российской нации и оказать поддержку будущему нашему президенту. Президент сайлауына хәзер 3 ай ярыннан азрак вакыт калып бара. Киләсе 6 елда ил белән кем идәрә итәчәген 18 мартта билгеле булачак. Айзар Шаймарданов, Данил Филатов, Яңавыр каналы. Алдан айтып узылған тұшқы хүжімні бұ атнада шетелер Россия спортшыларына ясады. Біздің жиылма Олимпия ойынларына кіруден шетләштірілді. Ағымен алғанда бұ әлбәтті илге хүжім ясау. Шетләштіру біріншіден допингта тұтушыларға қағыла, екіншіден есе қолғанлары да өзі біздің ил флагасында шығыш ясай алмаяшақ. Үшіншіден тонылған спортшыларының қайбірлері бір қашанда енді стартқа шықпаяшақ. Міне шулай, карьераларын ұшқан қышына атып түшірген кебек ярты юлда үзділер. Допинг мәселесі бүгін, яйсә кеше генә барлыққа келген проблема түгел, әлбәттә. Макларен доклады Григорий Роченков чыгышларыннан башка да тыш кайраучылар бар иде. Тик безнекләр лайыклы җавап әзерләде. Спортчылар ярышларга барачак. Зур сәясәт белән зур спортны бергә кушудан нәтиҗәнең кем һәм ни өчен үзгәрүен Нияз Рахман өйрәнде. Болашақ Олимпия ойынлары елдызларын Қозанда Олимпия резервы күлдетінде тәрбиелілер 20-ләп спортеры мәләген бола буатнаның шақатқыш қабарын мұнда ішкі бір бұйығы білен қоршалдылар. Балалар бит барысында көрә бәйәле, нәтиже ясы, Олимпиада кебек зур ярышлар тирәсендә мондай күңелсез хәлләр әлбәттә нашар күренеш. Политика кирәкме спортсмендарга? Алар өмере буе катнашып, шул күпме кеч биреп, нитеп, готовиться итеп. Амылысы Кукмара урманнары монда яшангышыларны әзерләргә җыйналар. Яңа ачылган база исә балалар һәм җитәкчеләргә киләчәккә өметле карарга мөмкинлек бирә. Тут есть разные возможности. Монда трасса яхшы, таулыклар бар, элек мондай база юк иде. Бу хәзер безгә яхшылап шөгыльләнергә мөмкинлек бирәчәк.
Ахиелларны бу атнада Швейцарияны Лазанна шәһәрендә шәлпәрәмәк итерделәр. Иң яман фараз безнекеләрне бөтенләй кертмәү иде. Флагсыз һәм гимнсыз чыгыш ясауда спорт бәйрәмнәренең ямен алачак. Фейерверк – это взрыв эмоций. Паралимпиадада Татарстанның чаңгы спорты буенча баш тренеры Фәриде Сафиуллина 3 олимпиадада булган. Бу спорт нәтиҗәләре генә түгел, әзер финанс чыгымнарда таләп итә торган ярыш ди. Мин бармыйм дип әйтү, ул гомумән буш сүз. Это может человек говорить, который... Бармыйбыз дип кем әйтә ала? Бары тик спорт белән шөгыльләнмәгән кеше генә. Көнгә 3-4 тапкыр штанга күтәрмәгәннәр сүз ул. Алар бит дистә еллар дәвамында моның өстендә эшли. Бу төп максат, ә андагы нәтиҗә Россия һәм Татарстан уңышы. Бу атнада төп сүзне Владимир Путин әйтергә Ешиде или башлыга идти, ярышларга барырга рөхсәт бар. Ну, конечно, решение нужно еще изучить. Там много нюансов, которые нам нужно понять. Повторяю еще раз, Россия не будет ничего блокировать и не будет создавать препятствий для тех спортсменов, которые в личном качестве захотят выступить. Президент әлеге карарның нигезендә сәясәт ятуын яшермей, Россиягә бөтенләй киртә кую дөнья күләм ярышларның тәмам дәрәҗәсен төшерер иде. Олимпиада символикасы ул барыбызга да билгеле булган 5 бөҗрәдән тора. Бу 5 континентның бергә берләшүе дигән сүз. Әлбәттә, мондый зур ярышларга Россия кебек илнең кертелмәү гомумән әлеге бөҗрәләрнең берсенең юкка чыгуына тиң булыр иде. Бәлки шуны искә алып та, халыкара Олимпия комитеты безнең илгә бу ярышларда чикләүләр белән булса да катнашырга рөхсәт бирде. Яңа шартларда Татарстан спортчыларын ни көтә исемлектә 15ләп кандидат, ләкин аларның санаулары гына Кореяга юл тотачак. Кемнәр алар Татарстанның Олимпия киләчәге? Чаңгы ярышы буенча Андрей Ларкой, Анна Нечаевская, Мария Давыденкова, чаңгы биатлончылар Марта Зайнуллина, Роша Миннегулов, шулай ук фигуралы шоу остасы Евгений Тарасова бар, сноубордчылар Владислав Хадарин, Милена Быкова, Валерий Колегов. Елена Тарасова исә Тимур аякта фигуралы шоу буенча Евгений Тарасова өчен борчыла. Безнең кызыбыз хәзерге вакытта Владимир Морозов белән төп лидерларның берсе. Олимпиадада катнашу мөмкинлеге декабр азагында гына хәл ителәчәк. Ребята, ну столько уже отдали. Алар бит күпме хезмәт куйды, шуңа күрә бу хакта әле ни уйламаска тырышалар, хисләргә бирелмәскә. Олимпиадага әлегүне максат итеп куялар. Ләкин ничек кенә булмасын, әле барсы да төгәл хәл ителмәгән, шулай да Татарстанлыларның ярышка ләгү мөмкинлекләре бар ди җитәкчеләр. Инде барсы да хәл ителәчәк 2 декабрь көнне, анда Олимпия Советының киңәшмәсендә мин шунам спортчыларга барырга рөхсәт бирделәр һәм алар катнашалар ди. Бу атнада спорт дөньясы фараз һәм өметләр шаукымында яшәде. Ватаным Татарстан газетасының спорт журналисты Илнар Хөснуллин хәлнең күпкә яныч булырга мөмкин икәнлеген дә билгели. Гомумән бу олимпиада белән барысы да төгәл ачык түгел ди журналист. Әле АКШ командасы бармаска мөмкин гомумән олимпиадага, чөнки Төньяк Кореядагы вәзгыять белән бәйләштә нир провокация китереп чыгарды, аларның иминлек мәсьәләсе теге тотырсыз дип. Яңа спортчылар, яңа исемнәр барлыкка килүенә дә бер итәргеш булып торыр имә калса. 1992 елда Францияның Альбервилле шәһәрендә узган кышкы олимпиадада безнекеләр СССР таркалганнан соң флагсыз һәм гимнсыз чыгыш ясый. Бердәм команда 9 алтын, 6 көмеш, 8 бронза медаль яулый. Гомум нәтиҗәләр буенча 3-нче урынга чыга. Ә хоккей командасы исә Олимпия чемпионы. Они олимпийские чемпионы. Олимпиада Көньяк Кореяның Пхенчхан шәһәрендә 9 февральдә башлана. Әлегә кадәр Россия спортчыларына тагын әллә ничә сынау аша узарга туры киләчәк. Организмнарның чисталыгын раслар өчен өчен җавапны алар бары тик чаңгы юллары боз өсте һәм спорт мәйданында гына бирәчәк. Нияз Рахман, Ренат Сафин, Мараз Зайдуллин, Александр Лобанов, Әмир Залюжев, Йомова Сарканов. Россиядә күрәзәче һәм сихерчеләргә һөҗүм тәгаенләсәк ау башларга уйлыйлар. Киләчәк турында сөйләп, бозык салдырып акча эшләүчеләрне җинаять җаваплылыгы көтә. Россия Дәүләт Думасы депутатлары аларны мошенникларга тиңләргә исәпли. Проблемасын хәл итәм дип, милкенә кадәр сатып, нәтиҗәдә ярык тавараҡ янында утырып калыучылар меңләгән. Хуҡ саҡчылары кисәтә тора, ә халык алдана тора. Бер зур шәһәрдә генә дә андый бизнес 4 миллиард сумга кадәр кирем китерә дип кайбер белгечләр тик киләчәкне белергә омтылышу кадәр көчле. Ләйсән Сабирова Казандагы могҗизалы базарыны да иренеп карады. Тормышы рәтләнүенә өметләнеп күрәзәче арты күрәзәче ишеген шакыган Карина. Ничего не сбывалось практически, чисто карты. Ярдәм тапканчы аңа шактый ирергә туры килә. Чын ярдәм күрсәтү урынына кешенең чарасызлыгыннан финанс файда күрүчеләр быел тагын арткан. Хукук саклау органнарында андый очракларны социаль мошенниклык категориясына кертәләр. 11 айда Татарстанда 38 җинаять очрагы теркәлгән. Сезгә бузыкны акчаларыгыз аркасында, кыйммәтле әйберләрегез аркасында салган нар дип әйтәләр. Булар инде нинди дә булса укыган булып, тиз арада күрсәтмичә генә әйберләрне алыштыралар.
Чалыда 70 яшлык ханым бызык белән кесәсеннән 280 мең сум һәм зәркән бизәнү әйберләрендә салдыра. Кырынышны дәлилләү кыен. Сихырчы күрәзәче хезмәтләре тәкъдимнәре белән интернет тулы. Аларның үз сайтлары, социаль челтәрләрдә аккаунтлары бар. Төрле төркемнәрдә фикер алышулар бар. Шуларның иң ештергә алынганнарын без барлап чыктык һәм хәзер беренчесенә шалтыратып карыйбыз. А вы можете мне помочь найти человека? Нет, скорее всего, это будет очень сложно. Это вам надо, кто именно ясновидением занимается. Для всякой проблемы на шишем, дай бельдеру берген курезащиге шалтратавыз. Меня на роду море, это там мои попадёки. Минут 10, вот если найдете. Вы на машине сейчас сами? Да, да. Так, подъезжайте со мной. Циля Шинген урынга келеп житергә бірнеше минут кола күрезәшебез кире уйлады. Казандылар тезеген исемлектә Фучик, Сиров урамлары, Самасыр бистәсе, Мәулет һәм Минский урамларында калу итүче сихершеләр популяр. Кемдер үз ярдәме өчен символик 500 сум алса, кайберләренең бәясе 7 меңгә җитә. Шул акчаларны түләп тә бәхет табылмый. Халыкның өметсезлеге һәм еш кына үз адамын бәяләп җиткермәүдән файда күрүгә юл куярга ярамый һәм күрезәшчелек сихершелек хезмәтеннән акча эшләү мошенник белән тиңләргә дип тәкъдим иттеләр дәүләт думасында. Кибеткә яки чештарашка барып конкрет хезмәт аласыз сихерчеләр, күрәзәчеләр очрагында ул билгесез хезмәт, ул очракта сифатсыз эш өчен бирелгән акчаны кайтарып булмый. Сезгә кияүгә чыгасыз дидләрме? Чыкмадыгыз. Шуңа җинаять кодексына кайбер моддәләргә төзәтмәләр кертергә тәкъдим ителде. Кеше язмышын үзгәртә алырлык көчкә ия кешеләр үз хезмәте өчен тариф куя алмаган язарга уйлыйбыз. Андый очракта аны җинаять җаваплылыгы көтә. Уңыш нигезендә реклама ята. Тәкъдим авторы сүзләренчә, бу очракта телевизион тапшыруларның йыгынтысы кешеле. Үзәк телеканалларның берсендә узган шоуда катнашучы Алсу табигаттан өстен кешеләр булуын үз мисалында тәлилли, әмма телевизион тапшыруның беренче чиратта шоу булуын таный. Большинство из них вообще не обладает способностью, да? Күбесенең сәләте юк, икенче төрле критерий буенча узалар. Аннары үзләре өчен космик бәяләр куюдан тыш, ярдәм артыннан килгән кешеләрне әллә нинди баткаклык алып керүләре дә ихтимал. Средства массовой информации оказывается виноваты. Бездә массакүләм мәгълүмат чаралары объектив проблемаларда гаепле кала. Минемчә, проблема халыкның магик фикер йөртүгә тартым булуында. Сорауны икенче төрле куярга кирәк. Кешеләр экстрасенсларга йөрмәсен өчен медицина нәрсә эшли? Гуманитар өлкә белән соңгы елларда кешеләр кызыксынмый. Массакүләм мәгълүмат чаралары да базарда эшли бит. Мәгълүмати продукт сатыла икән, димәк, ул җитештереләчәк. Айрым сәләткә ия кешеләрнең дә төрле булуын билгеләргә кирәк. Берәүләр киләчәк карый сихер белән эш итә, икенчеләр дәвалый. Үзе дини кануннар белән яшәп, дога белән дәвалаучылар диннәр тарафыннан тыйылмаган. Аллаһның ихтиярыннан башка беркем дә тәкъдирне үзгәртә алмый. Кайберләр әйтергә мөмкин, сихерчеләр кайвакыт дөресен дә синиләр. Әйе, алар дөресен сөйләргә мөмкин, ләкин бу шайтан вәсвәсәләре. Күпләр бу төзәтмәләрне хуплый, әмма аның тиешле дәрәҗәдә гамәлгә ашуына ышанып бетми. Дәүләт дәрәҗәсендә башланган ау кәсепчеләрне куркытса гына. Сүз бит 3 елдан 10 елга кадәр җинаять җаваплылыгы турында бара. Ләйсән Сабирова, Александр Лабанов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Бер нинди сихер юк, әмма гаҗәп хәлләр бар. Мәскәүдә акышларга фатир бәясеннән оя ясыйлар. 4 миллион сум тирәсе. Дума депутаты моңа гаҗәпләнсә дә, прокуратура тендерда гаеп тапмаган. Булар хакында кадакта. Данил Сафаров белән. Исәнмесез. Мәскәүдә Горки паркындагы акышлар өчен оя ясатмакчылар. 4 миллион 200 мең сумга. Тендерда җиңүче инде табылган. Ул ояны арзанракка 3 миллион 900 гә генә ясарга әзер ди. Мондай бәяне ишетеп, Дәүләт Думасы депутаты Валерий Рашкин прокуратурага хат язган. Акышлар оясы ничек инде фатир кадәрле торырга мөмкин дип аптырый ул. Кирәк булса, балта белән үзем эшләп бирә алам дигән депутат. Алла карбат икән, ай, асыл кеш тәүбәйттең мәлә, үлмәскәй. Прокуратура тендерны тикшергән һәм гаеп тапмаган. Шулай итеп, Горький паркындагы акышларга тиздән бәхет елмаячак. Ипотекасыз, кредитсыз, өр-яңа оя. Адам баласы гомер буе кышларга кызыгып яшәгән. Хаваларда очасы килгән аның. Бу яңалыкны ишеткәч, күпләрнең кышлар кебек ояда гына яшисләре килеп киткәндер. Россиядә ике бәлә – дураклар һәм юллар. Классик әйткән бу ике бәлә бергә очрашсамы – бөтенләй куркыныч. Менә карагыз, Россиянең көнчыгышы, көн матур, кояш йылмая, асфальт юлдан җилдерәбез һәм бац – юл уртасында ике аяклы багана пәйда була. Вот такая, брат, дорога в России. Бу трассаны шушы көннәрдә генә ясаганнар. Гауга чыккач, юл салучылар, без бу багананы соңыннан кисеп алырга дип калдырдык дип акланганнар.
Бойылда тінлі еруден Алла сақласын. Әлі бағанаға юл белгілері де шәпіп қойғаннар бет. Рахмет түшкірләрі. Ты туда не ходи! Ты сюда ходи! Әшіләбі өлкәсінің татарлар яшитырған бір районында егер абзыйны 2 миллион ярым сумға штраф қатартқаннар. Сазлық булата үстіне қаты балшық ташып юл салғаны үшін. Мәхкеме қарарына ұшансаң, бұл қамышлықлар ауыл қожалығы жерлері екен. Хәзір егер абай сазлықны кері өз орнына қайтарға тиеш бола. Бұл іште бишараға есімі ярдәм етсегіне енді. Паспорты бойынша ол Ихтиандр Шарипов. Бұл хәлләргә қарап тұрам да ойлап қоям. Россияда юллар икенче бәле белән һәр вакыт янәшә йөри. Че не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия. 2-3 ай элек илебездә аяк киеменә салым кертү турында сүз куйырткәннәр иде. Имеш илгә читтән бик күп аяк киеме керә, сыйфаты начар. Бер сезон киеләр дә ташлыйлар, экологиягә зыян. Демәк, аяк киеме җитештерүчеләрдән утилизация җыемын түләттерергә кирәк. Бу мәгънәсез тәкъдимне хәтта Путинга да җиткерделәр. Президент исә бу мәсьәләне башта тирәнтен өйрәнергә кирәк диде. Шушы көннәрдә тагын бер сюрприз. Россиядә үлем налогын кертмәкчеләр. Бу идеяны ритуаль хезмәт күрсәтүчеләр, татарчалатып әйткәндә, лоббировать итәләр. Имеш кешенең еш кына үлемтегенә дә акчасы булмый. Шуңа күрә җир астыннан юллар булмас, җир астыннан юллар юк дигәндәй, аннан бу акчаны исән шакта алып калмакчы булалар. Сау булыгыз. После того, как был введен налог на воздух, вы стали меньше дышать. Это возмутительно! Отнаның да, елның да жырлы юмақларын шығару уақыты жетті. Бұл минутларда пирамида көңіл ашу өзегінде Бұлғар радиосының 5-ші алтын йылдыз милли премиясын тапшыралар. Татар эстрадасының 30-лап йылдызы бір сахнада. Жыршынығына түгілі жырны ижат етушілеріне де тәбіреклейлер. Анан репортажына біз сізге әлі келесі шығарылышта тәқдим еттербіз. Бүгін ісі яңа проект «Үзгәрі жилінің өзіннен соң нәрсе қалдыруын қарайғаны» татар жырын халықара майданда танытырлық шара етмекшілер. Татарстан президенті қойған бұрыш шундай. Енді екінші сезон іштірушілар шул елдан бара. Бәйені президент өзі де, сәнғат, эстрада әхілләрі де бірі. Иске алық, ұзған ел фестивальге қарата түрлі фикірлер яңыраған еді. Бізді яңаны ауырдан қабыл етелер. Бұйылғы тәсірлеріні, білгішлерінің профессионал қарашын. Гүзәл Әлімова топлады. Тумышы білен Доминиканадан болған Италия қызы Люси Кампетти татар эпипесін башқара. Ескеткіш энергиялі шаян жернол халық ара мейданда да яңғыратырға әзір. Әмінсі джокбокс тіркімі трио қым бұранын жерлей. Рус қызы Ксения Карапкова су бойлапны суза. Башқа милет вәкілері татар жырларын жырлай. Сирек үшірі тұрған көрініш. Фестивалі қараушылар барсы да бір ауыздан дейерлік, бұл шығышларына ел ашышы деп отай. Егітлер жырлаған трио күмбұранын жырладылар. Алар шындай матур етіп, мұнда енді тілші барап, ауазларын дұрыс етіп, сөзлерін дұрыс етіп, шындай матур етіп жырладылар. Мен татар жырын дүнияға танытуда бұл бір зұр адым деп сан. Шушы Қазанда қойнаған шетел жыршылары білен турдан тура ішілген Венера Ғаниева концерттан бек қанағат. Өзгәрі жиліндегі форматыны шата ол. Шалтыратағада, мы просто в шоке. Голливудның бір менде бір мероприятиясында болдық мекен деген шындай сөйләштік енді мына бірсінен де тәңкі сөзі ештімәді. Фестивальде 30 жыр башқарылды, тірі тауыш һәм жанлы музыка. 2 елдан берле шушы проектта қатнашушы Алина Шарипжанова оркестр һәм фонограммадағы минусқа жырлау, ол жер білән көк орасы дей. Сен бұл минусовканы біләсің, амында тірі тауыш, тірі музыкантлар анда неше кіші болды? 40 мы, 60 мы бір сәхнеде? Хәр бір кішінің өз кәйфләрі бар, өз кәйфің, өз нені хисләрің бар. Мен ол жырларыны білем. Хәм күтіп тұрам, неше ол жырыны өзгәрткәннәр екен, нендей яңалықлар екен, нендей басымнар ясағаннар, нендей фишкалар тапқаннар деп әйтем еді. Шоңкүре музыкант яғыннан ол фестиваль мені бік қызық. Қош ясым деп күз шығару болмасын, бігіректе композиторлар әсірлері білен. Оларыны өзгерткенде соғырақ болу керек десенғат білгішлері. Миллилік қоқында да ұнытмасқа кенеш етелер. Миллилік бір қашында жылы ұрат еш түгіл.
Нишик кене янгартсан да нишик кене аранжировка шлисиме, шкертесиме, онда бездин татарнақы икене жоғалмасқа тиеш. Консерватория профессора фестивальда жетіштізліклеріні телефонына тіркеп барған. Оларының қойберлеріне бізде көз солдық. Артикуляция, дикция тиешілі дәрежеде төгіл. Герше барсына да қоғылмай, бірнеше жерші да. Несе жерлігін аңнашылмады қойбер жерлердің темп дебізінде еме. Өзгерді. Қойбер жерлерді қыланулар біздің шеу бүгілміне мәселен. Жершілер жерлей. Қойбер шырақта, қойбер аранжировкаларда оркестр жершінің таушын матур етіп көрсетірге, тулайым матур етіп көрсетірге мүмкінлік беріп жеткірмей. Бұ таушық әйбірлерді болды, ерлер жерін қотын-қызлар башқардылар. Абит мына бу яңадан мен образ системасын қорамышы жырлығына сойлап алып, аның матур диапазонына қорап, тоушына қорап сойланған. Лекин іште бар эпитет бар, образ бар, метафора бар, бар көрсетелер мұны еркіші башқара. Урташа вокалды жыршылар да бар еді, бәлкі ол нендір эксперимент болғандыр, бәлкі олар келесекте болмаз. Фамилияны айтып сүйлеш әйбет түгілдім. Жырны көңілін ерегін ошау өткерге керек, қой біреулерге шул жетмеділер. Конвейер системасы болғанда сифат оқсай. Кристина Агилерін алабыз, емі? Олар бит 3 жылға бір гіна хит шығаралар. Нох хит. Шулай болырға тиеш. Тамашашыларының олып барушылар құлағына да айтасы сөзі бар. Анда тауышта, сүйлемде агрессия сезілерге тиеш түгіл. Ол қазіргі радиоларда, қазіргі олып барушыларда бек еш көрініш. Лекен, енді шынды зұр концерт олып барушысы екен. Ол енді шын татарша, матур етіп сөйлеп, аның бит артикуляция, анда жүмле тізіліші. Оның әйтіліші, темп, олар барысы да тұры келерге дейш менімші. Фестиваль ейсе концерт болсанмы, ол тулайым бір бітім боларақ бейеліне. Мәселен, бұйылғы өзгәрі жилінде татарға хас болмаған қоранғы тіслер көбейді дейлер. Экран үшлі, мұнда жин абстракт фигуру баршыға әр жырғайынды. Міне бұл әйбіріні ұлап бітірге бұла, шынке біздің бұл концертқа бік көп ақша дәулеттен кеті. Бұл жетішсіздіктерін атау тұрнақ астынан кірізілеу түгел. Шушы проект аша татар жырын бітін дүнгеға танытырға тұршабыз бет. Халық ара мейданға шыққанда уақытияк бұла алмай. Шуңа келешекте халық жырлары білен бір реттен бейік композиторлар әсерлеріне де иқтибарына арттырсынлар еді дейлер. Шын композиторларымыз тегі үш ноты білен жыр язған жыр авторлары, кей авторлары тұрында сөз бармай. Әбейік композиторлар, Джиханов, Салих Сайдашев, Яхин, Музаффаров, Жәудәт Фәйзейлер. Бұл проект өз жиратында халық жырларын, классик әсерлеріні еш бұңға тапшыру алымыда. Халық жырларын, ұнатылған жырларына алар бірсі де жырламай. Қазір бүтін ісі конъюнктурный жырлар, құл шабатырған, бейіт атырған жырлар білен ғына халықны ғажепләндіруге тырысалар. Ойлап қарасаң, бұл проект нәқ міне біздің алдағы буындарға, біздің міне үші, біздің үзік қашы болып тұрған, біздің фондта болған бүтін жырларына оларға яңғырашта жеткіру. Екінші өзгәрі желі темам. Ұйыштырушылар енді үшіншісін әзірлікіне башлаған. Репертуар сойлайлар. Жәмәғатшілік тамашашы фикірде көп мәдір дәрежеде есепке алыныр мәғайынанда. Гүзел Әлімова, Әмір Зәлішев, Даниил Филатов, Даниор Кенжаев, Яңағастар каналы. Ұзы бар ұшатына шынды оқиғалар білән есте қалды. Біз есе келесі шимбәді үшірашырбыз. Есен емін болығыз.